Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Сайлаучыларга яңа ел бүләкләре бирергә, яңа ел каникулларында эш урыннарында булырга, бу һәм башка темалар шәһәр советы утырышында каралды. Электр исәпләү җайланмаларын кыйммәт бәягә куеп пенсионерларны алдылар. Шундый зар белән кайнар элемтәгә шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 4 хатын-кызда яман шиш, 28-нде күкрәк авырулары, 300 шәһәрдәшебез сөт бизе яман шишенә каршы акциядә катнашты. Инвестициялар җәлеп итү, кече һәм урта эшмәкәрлекне үстерү депутатлар шәһәр советының 28-нче утырышында 2019-2021 елларда Чаллының социаль-икътисади үсеше буенча әлеге максатларны расладылар. Киләсе елга шәһәр бюджетын билгеләделәр. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. 2021 ел ахырына шәһәрнең социаль-икътисади үсеше фаразлары буенча Чаллыда халык саны 538 мең кешегә кадәр артыр дип көтелә. 2019 ел ахырына уртача хезмәт хакы 32,680 сум тәшкил итәргә тиеш. Депутатлар икътисади үсешнең төп юнәлешләрен дә расладылар. Привлечение предпринимателей с новыми инвестиционными проектами на территорию опережающего социально-экономического развития, активное участие в городских, федеральных, республиканских программах. Сессияда 2019 ел бюджетын расладылар. Ул 8 миллиард 6 миллион сумны тәшкил итәчәк. Чыгымнар да шул хәтле. Күп өлешен мәгариф тармагы алып тора. Узган елдагы кебек ташламаларга ия булган шәһәрдәшләрне бакчаларга йөртү өчен 15 миллион сум бай хайваннарны тоту һәм асрауга 1 миллион сумнан артык акча бирелә. Ишек алды юлларын, комплекслардагы автомобиль юлларын, су куеларын тәртиптә тотуга 341 миллион сум каралган. Утырыш азагында Наил Мәгдиев җитәкчеләргә яңа ел каникулларында да эш урыннарында булырга кушты. Бу аеруча трак коммунар һәм хукук саклау өлкәсенә кагыла. Делу время, потехи час. Возможности где-то отдохнуть будут. Мы очень настойчиво об этом говорим, потому что от первого руководителя многое зависит. Резервы топлива, дежурные бригады, все в штатном режиме, как обычно. Озын яллар җаваплы эшчеләргә кагылмый дип белдерде мэр. Халык ышанычлыларына исә бүләкләр әзерләгәндә сайлаучыларны да онытмаска кушты. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, яңалыклар. 12 декабрда чаллыларга нотариуслар, адвокатлар, суд приставлары, пенсия фонды белгечләре бушлай консультация бирәчәк. Иртәгә төбәк иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә Россия Федерациясе Конституциясе көненә багышланган Бөтен Россия халыкка түләүсез юридик ярдәм күрсәтү көне үткәрелә. Татарстан Республикасында бу көнне 56 мәйданчыкта бөтен эш көне дәвамында халыкны кабул итәчәкләр. Белгечләр Бердәм Россия партиясының Рубаненко урамы 3-18 адресы буенча урнашкан җирле бүлекчәсендә иртәнге 8-дән 4-нче яртыга кадәр уза. Көн уртасында талыйлар безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шундый зор белән шәһәрдәшләр шалтыратты. Алар үзләрен мошенниклар корбаны булдык дип исәпли. Аларга электр исәпләү приборын 4900 сумга алыштырып киткәннәр. Гәрчә шәһәр буенча бу хезмәт күпкә арзан тора. Безнең кебек алданганнар шактый дигән фикердә шәһәрдәшләр. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Ишекне иртә белән каты итеп шакыдылар, барып ачтым дип сөйли шәһәрдәш. Аның сүзләренә караганда бу сагадан ук фирма менеджеры яшь кенә туташ психологик һөҗүмгә күчә. Электр исәпләү приборын алыштыру вакыт җиткән, моның өчен Казанга барырга кирәк ди. Шунда ук башка тәкъдимдә яңгырый. Безнең фирма аны 8200 сумга алыштыра ала, ә пенсионерлар өчен ул нибары 4900 сум дип ышандырды безне менеджер ди пенсионер. Я первую ночь, когда вечером посмотрел, у меня в счете этого нету. Чека нету. У нас товарный чек есть, а кассового чека на этого нет. Я засомневался. Потом пошел к ним в контору, увидел их, а там в конторе находятся, сидят женщины, такие же, как я, обманутые. 5 женщин плачут. Энергосети оешмасының Чаллыдагы бүлекчәсе 1-04 адресы буенча урнашкан. Менеджерлар фатирлар буенча йөреп хезмәтләр тәкъдим итә, диде безгә аның җитәкчесе. Эшчәнлегебез законлы, диде. Доска информации, пожалуйста, ознакомьтесь с документами. Юридически все зарегистрировано. Такие счетчики, которые устанавливаем мы, в магазинах вообще не продаются. Мы обходим все дома, работаем по всем домам. Электр исәпләү приборын бары тик ул ватылган яки поверка вакыты чыккан очракта гына алыштырырга кирәк, диделәр безгә Жыл энергосервис оешмасында. Моны идарә итү компаниясе коммуналь хезмәтләр өчен түләү кагазын язып хәбәр итә. Информируют управляющие компании жителей в счетах, квитанциях за жилищно-коммунальные услуги, где
где указывают состояние прибора учета и какие действия должен произвести потребитель. Документларга кул куйган икән, димәк, кеше ул хезмәтне башкару өчен үзе ризалык биргән дигән сүз. Шуңа күрә мондай очракларда хокук саклау органнарына мөрәҗәгатьтә ярдәм итмәскә мөмкин. Шәһәрдә бер тарифлы исәпләгеч бәясе уртача 500 сум торса, аны урнаштыру 1000-гә төшә. Җәмгысе 1500 сум тирәсе дигән сүз. Ә шундый хезмәт өчен шәһәрдәшләргә 5000 сумга якын акча түләргә туры килгән. Ләйсәнханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татарстанда эшләмәүче 800 мең пенсионерның пенсиясе артачак. 1 гыйнвардан уртача иминiyet пенсиясе 1000 сумга артачак. Әлеге карар пенсия яшен арттыру белән бәйле рәвештә кабул ителгән, индексация эшләмәүче пенсионерларга гына кагылачак. Эшләүче пенсионерларның индексациясе 1 августан, ә социаль пенсия алучыларның 1 апрельдан узачак. Чаллыда күкрәк яман шишенә каршы акция үтте. Бүген Россиядә әлеге диагноз ел сайын 50 мең кешегә куела. Күкрәк яман шише барлык онкологик авырулар арасында алдынгы урыннарда тора. Поликлиникада моның кадәр үк кеше килер дип көтмәгәннәр, әмма хатын-кызларның сәламәтлекләренә игътибар итә башлавы сөендерә ди табиблар. Бүгенге көндә бу акцияга килде 150 кеше язылганы, но шуның шама кеше язучысыз килде. Бүген без үткәрәбез, тикшерәбез на аппаратта маммографта и прием аппара еще 2 врач-онколог. Дополнительно инде өстәмә 2 врач-узист. Маммографияны барлык поликлиникаларда үтеп була, акция кысаларында исә онколог та кабул итә. Ел сайын күренеп торам. Күренергә кирәк, тем более менә бушка. УЗИ үттем, маммография үттем. Хәзер врачка консультациягә килдем. Табиблар 40-тан узган хатын-кызларга ел сайын белгечләрдә тикшерелергә куша, күкрәктәге үзгәрешләргә дә бик игътибарлы булырга кирәк. Акция барышында 40 хатын-кызда яман шиш, 28-дә башка күкрәк авырулары ачыкланды. Мондый чара кабаттан 15 декабрьдә 6 поликлиникада узачак. Үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛС булуы кирәк. Алдан язылсаң чиратлар азрак була. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бәйрәм атмосферасы һәм яңа ел кәйфе булдыру өчен Чаллының иң яхшы яңа ел бизәлешенә традицион бәйге старт алды. Җиңүчеләр берничә номинация буенча билгеләнәчәк. Район яңа ел чыршысының иң яхшы бизәлеше, микрорайон территориясенең иң яхшы яңа ел бизәлеше, оешма территориясенең иң яхшы яңа ел бизәлеше. Конкурс 2 этапта үткәрелә. Беренчесе 21 декабрьдән 27-сенә кадәр, икенчесе 28 декабрьдән 2019 елның 12 гыйнварына кадәр. Беренче этапта катнашу өчен 20 декабрьгә кадәр район администрациясенә гаризалар тапшырырга кирәк. Беренче турда җиңүчеләр район администрацияләре тарафыннан оештырылган комиссияләр тарафыннан бәяләнә. Белгечләр бизәлешнең сәнгать дәрәҗәсе һәм оригиналлеге, биналарда котлау язулары, яктылык иллюминацион бизәлеше, якын территорияда боз фигуралары яки скульптуралар урнаштыру исәпкә алыначак. Иң күп тавыш җыйган җиңүчеләр дипломнар белән бүләкләнә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, сән сау булыгыз. Новогоднее чудо для каждого в Эссен. Виноград свежий Тайфи 79,90. Акция действует с 11 по 17 декабря в гипермаркетах Эссен. Подарки из Эссен под каждой елочкой. Эссен. Новый год уже в ДНС. Бонусы или программа 0024. Так, 8-ядерный смартфон Samsung Galaxy A9 с 4 основными камерами всего по 1460 рублей в месяц или 8000 бонусов на карту про запас. С ДНС выгодно всегда.